الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين تقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب الحمد لله رب العالمين Аллаһ Тәгаләгә барча мактау һәм хәмд сәнәләребез булсын. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһли бәйтенә, сәхабәләргә, табигыйннарга сәламнәребез һәм салават шәрифләребез ирешсен. Сезгә дә, мөхтәрәм дин кардәшләр, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтуху. Ислам динендә гыйлем алуга зур әһәмият бирелә. Изге Коръәннең беренче булып индерелгән аяте дә гыйлем алу турында була. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә изге Рамазан аеның Кадр кичәсендә Җибраил фирештә аркылы Аллаһы Тәгалә Коръәннең беренче аятен индерә. Анда Аллаһы Тәгалә, Һәр нәрсәне юктан бар итеп яратучы Раббың исеме белән башлап Коръәнне укы, дип әмер итә, ягъни белем ал, өйрән, уйлан, фикерлә. Бу аять иң беренче чиратта Коръәнне һәм башка дини белемнәрне өйрәнергә куша. Шулай ук әлеге әмергә файдалы дөньяви гыйлемнәрне өйрәнү дә керә. Шуңа күрә һәр кеше гыйлемгә омтылырга тиешле. Шәригать буенча кешеләрнең гамәлләре сигез төргә бүленә. Мәсәлә, без аны беләбез, фарыз, ваҗиб, сөннәт, мустәхәб, мубәх, мәкруһ һәм мөстәкрәһ. Шуларны карап китик. Фарыз, мөхтәрәм җәмәгать, фарыз ул катгый дәлилләргә, мәсәлән, Коръәннең ачык формадагы аятьләренә һәм мутәвәттир хәдисләргә нигезләнгән гамәл. Фарыз гамәлне кылган кеше саваплы була, кылмаганы гөнаһлы, ә аның фарызлыгына тиешле булганына ышанмаган кеше, Аллаһның рәхмәтеннән махрум булучы. Мөхтәрәм җәмәгать, фарыз үзе ике төргә бүленә. Фарыз гайн, мәсәлә, һәр кеше үтәргә тиеш булган гамәлләр һәм фарыз кифая, бер җәмәгатьнең төркеме үтәргә тиеш булган гамәл. Фарыз гайн, һәр кеше үтәргә тиешле гамәлләр, мәсәлә, без аны Яхшы итеп беләбез, ислам диненең хаклыгына ышану, Аллаһы Тәгаләнең сыйфатларын һәм иманның башка шартларын белү, көн саен биш вакыт намаз уку, Рамазан аенда ураза тоту, ел саен малның зәкятын бирү, мөмкинлеге булган кешегә гомерендә бер мәртәбә Мәккәи Мөкәррәмә шәһәренә барып хадж кылу һәм башка фарыз булган гамәлләр. Димәк, шушы гамәлләрне үтәмәгән кеше гөнаһлы була. Ә үтәргә кирәклегенә ышанмаучы, боларны эшләргә кирәкми диюче инде ул Аллаһның рәхмәтеннән махрум булучы. Мөхтәрәм җәмәгать, ваҗиб ул э, зәнни дәлилләргә, теге Коръәннең ачык формада булмаган аятләренә һәм әхәд хәдисләргә нигезләнгән гамәл. Ваҗиб гамәлне кылган кеше саваплы, кылмаганы гөнаһлы, о аның ваҗиблегенә тиешле булганына ышанмаган кеше зур гөнаһ кылган була. Ваҗиб гамәлләр, мәсәлә, витр һәм гаит, ураза һәм корбан байрамы намазларын уку, фитр садакасын бирү, корбан чалу, Коръәндәге һәрбер сәҗдә аятьләрен укуга яисә ишетүгә тәлавәт сәҗдәсен кылу. Һәм башка булган ваҗиб гамәлләр. Сөннәт гамәлне кылган кеше саваплы була, әмма кылмаганы гунахлы булмаса да, Мухаммәд салләллаһу алейһи ва сәлләмнең шәфәгатенә ирешми. Сөннәт гамәлләр ул, мәсәлә, сөннәт намазлар, сөннәт ураза, кешеләргә сәлам бирү һәм башка булган сөннәт гамәлләр. Мустәхәб гамәлне кылган кеше саваплы була, а кылмаганы гунахлы булмый һәм кыямәт көнендә дә моның өчен шелтә алмый. Мустәхәб гамәлләр, нафил намазлар уку, нафил уразалар тоту, нафил садакалар бирү, буш вакытта Коръән уку һәм башка. Мубах гамәлне кылган яки кылмаган кеше саваплы да, гунахлы да булмый. Мубах гамәлләр, хәләл ризыкларны туйганчы ашау яки эчү, утыру, басып тору, зарарсыз сүзләр сөйләү һәм башка. Мөхтәрәм җәмәгать, харам гамәлне кылучы зур гунахлы, а мондый гамәлләрне эшләргә ярый, хәләл дигән кеше Аллаһның рәхмәтеннән махрум булучы. Хәрам гамәлләр, кешене яисә хайванны җәберләү, гайбәт сүләү, урлау, исерткеч эчемлекләр эчү, зина кылу һәм башка. Макрух гамәлне кылган яки аны дөрес дигән кешене гөнаһлы була. Макрух гамәлләр ул әдәпсезлек эшләү. Мустәкрәһ гамәлне кылган кеше гөнаһлы булмаса да, әдәпсезлек кылган була. Мөстәкрә гамәлләр, базарда яисә урамда ашау, авызыңны капламыйча иснәү, кычкырып кикерү һәм башка. Мөхтәрәм җәмәгать! Дөрес булмаган, гөнаһлы гамәлләрдән саклану өчен без бу нәрсәләрне өйрәнергә белергә тиешебез. Мөхтәрәм җәмәгать, хәдис шәрифтә болай дип әйтелгән, Белем алу, һәр мусульман ир һәм мусульман хатын-кызның бурычы. Бу хәдистә әйтелгәнчә, һәр мусульман өйрәнергә тиеш, анарга фарыз гайн булган гыйлеме бар. Мондый гыйлемләр, гыйлемгә ышану, теге иман, ислам һәм әхлак, ихсан нигезләре турындагы белемләр керә. Иман нигезләре фәне, гакыйдә. Ислам нигезләре, гыйбадәт кагыйдәләре фәне, фикх. Әдәпне өйрәнә торган фән әхлак дип атала. Гакыйдә фәне Аллаһы Тәгалә һәм Аның исеме-сыйфатлары, шулай ук иманның калган өлешләре, мәсәлә, Аның фирештәләре, китаплары, пәйгамбәрләре, кыямәт көне, тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһыдан икәнлеге һәм үлгәннән сон янә терелү булачагы турында белем бирә. Фикх фәненнән һәр мусульман фарыз булган намаз, зәкят, ураза һәм хадж турында кирәкле мәгълүматны алырга, аларның шартларын өйрәнергә тиеш. Моннан тыш, һәркемгә әле үзенең тормышында тоткан эш-гамәлләренә карата булган шарт һәм таләпләрне өстәмә рәвештә өйрәнергә кирәк. Мәсәлән, әгәр кеше сәүдә белән шөгыльләнә икән, Ул динебез буенча сәүдә тәртипләрен өйрәнергә. Әгәр ул тәбиб яки башка белгеч булса, шушы һөнәрдә үтәргә тиешле вазифаларын, аңа тыелган бөтен нәрсәне белергә бурычлы. Әхлак фәненнән һәр мусульман Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешү һәм Җәһәннәм җәзасыннан котылу өчен рухи-әхлакый чистаруына гамәлләрнең кирәкле минимумын белергә тиеш. Калган ислам фәннәрен, мәсәлә, тәфсир, усул хәдис, усул фикх һәм башка, өйрәнү һәр мусульман өчен фарыз булып тормый, фарыз гайн булып тормый. Ул фәннәрне дин галимнәре белергә тиеш. Алар бу фәннәрне Фәтвәләр чыгарганда, төрле дини сорауларга җаваплар биргәндә, халыкка шәригать кануннарын аңлатканда кулланылар. Ул фәннәрне өйрәнү фарыз кифая булып тора. Ягъни, өммәтебезнең бер өлеше генә бу фәннәрне өйрәнсә, белсә, шул җитә. Шулай итеп, фарз гайн булган, булып торган иң кирәкле гыйлем, ул Аллаһы Тәгаләнең исем-сыйфатларын белү һәм дөрес аңлау. Аллаһы Тәгаләгә ышанган, Аны сыйфатларын дөрес итеп кабул иткән кешенең гамәл-гыйбадәтләре кабул була. Аллаһыга ышанмаган, я Аллаһыдан кала башка затларны иләһиләштерган, я Аллаһы Тәгаләнең сыйфатларын дөрес итеп кабул итмәгән кешенең гамәл-гыйбадәтләре кабул булмый. Шуңа күрә ислам галимнәре әйтүенчә, дини фәннәр арасында иң мөһим фән булып гакыйдә фәне санала. Һәрбер пәйгамбәр халыкка дине җиткергәндә башта гакыйдәне, аннары шәригатьне, гыйбадәт мәсьәләләрне тиешенчә аңлаткан. Барлык пәйгамбәрләрнең гакыйдәсе бер, ә шәригатьләре исә төрле булган. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям болай дип әйткән, Миңа кадәр булган бөтен пәйгамбәрләр һәм мин әйткән иң фазыйләтле сүзләр, Лә иләһә илляллаһ вахдәһу лә шәрикә лә. Аллаһтан башка иләһ юк, Ул бердәнбер һәм Аның тиңдәше юк. Мөхтәрәм җәмәгать, гакыйдә, динебезнең нигезе. Шуңа күрә аны башкача усуләд-дин, дин, э, диннең нигезләре дип атыйлар. Гакыйдәбез дөрес, нык булса, иншаалла, гамәлләребезнең дә уңай нәтиҗәсе булачак. Гакыйдәне өйрәнергә тырышыйк һәм балаларыбызга, оныкларыбызга өйрәтик. Фарыз гайн булып торган икенче кирәкле белем, гыйбадәт кагыйдәләрен белү, ягъни тәһарәт, госел, госел алу, намаз уку, ураза тоту тәртибен белү. Бу гыйбадәтләрне башкармыйча без чын мөэмин дәрәҗәсенә, Аллаһының ризалыгына ирешә алмыйбыз. Бу кагыйдәләрне мәчет-мәдрәсәләрдә тәҗрибәле мөгаллимнәрдән алырга тырышырга кирәк. Фарыз гайн булып торган өченче кирәкле белем, нәфесне тәрбияләү ысулларын белү, ягъни күңелне тискере сыйфатлардан пакълау, ихласлык, тәвәккәллек, таквалык, мәрхәмәтлелек кебек күркәм сыйфатлар белән бизәкләү. Бу ысулларга да битараф булмаска тырышыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Дөрес гыйлемгә һәм күркәм әхлакка ия булучылар мәңге бәхетле булачаклар, Аллаһы ризалыгына ирешәчәкләр, алар турында Коръәндә болай дип Аллаһы Тәгалә әйткән, Бисмиллаһир рахманир рахим, Кул һәл ястәвилләзина Йәгъләмүнә вәлләзинә лә йәгъләмүн, иннәмә йәтәзәккәрү улүл әлбәб. Әйт, Исламны белгән һәм белгәне белән яшәгән кешеләр белән хакны белмәгән кешеләр тиң була аламы? Аек акылларга ия кешеләр генә өгетләнә, әйтә Аллаһы Тәгалә. Мөхтәрәм җәмәгать, безгә булган шул фарызларны, Ваҗибләрне, сөннәтләрне үтәргә Аллаһы Тәгалә насыйп итсен һәм булган харам гамәлләрдән, макруһ гамәлләрдән тыелырга, шулай яшәргә, Аллаһның ризалыгын алырга, иншаллаһ, Аллаһы Тәгалә киләчәктә насыйп итсен җәннәткә керергә бу белән. Әлхәмдүлилләһ, әлә иннә әхсәнәл кәлами вә аблига низам, Кәләмуллаһил мәликил азизил аллам, кәмә калә Аллаһу тәбәрәкә вә тәгалә фил кәлам. Вә изә куриәл Куръану фәстәми'у ләһу вә анситу ләалләкум турхамун. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннә динә индаллаһил ислам. Бисмиллаһир. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تعظيم لنبيه وتكريم لصفيه وفقال عز وجل من قائل مخبر وأميرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعوذكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة.